بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم محبت ياس بولغان الله اسمه بلان اختبارыңызга бөтен дөнья татарлары конгрессын Башкортостан үлекшәсе Башкортостан татарлары милли мәдәни автономиясының бөек ислам тәгълиматына багышланган дини иҗтимагый программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Ассаламу алейкум газиз милләт. Ни кадәр шатлык, ни кадәр куаныштыр ки безләргә. Айларның султаны Рамазан иләребезгә ям, ашларыбызга тәм, күңелләребезгә хызур китерә. Шунысы ни кадәр куанычлыдыр ки безләргә үз халкыбызның, үз хөкүмәтебезнең иманын күрергә насип әйләде. Шуның куатлы дәлиле бүген Башкортстан сәүдә үзәгендә мөселманнарның гыйбадәт урыны, гыйбадәт бүлмәсе ачылуы куатлы бер дәлиледер. Раббыбыз Аллаһ үзенең дәстүрләрендә бу нурлы кандил байтак кына өйләрнең эшен яктырта. Бу өйләрнең, бу урыннарның абруен арттырыр өчен ул үзенең исеменә зикер итергә бу өйләрдә рөхсәт бирә. Бу урыннарда иртә кишен Аллаһыга аңа зикер ителер, мақтау, мәтхия кылыныр. Әйе, Башкортстан мусульманнары дөнья назаратына табиқ булган Уфа мәркәзебез, Киров районы Ихлас мәхәлләсе үзенең тарихының тагы да бер якты сахифаларын оша. Ихлас мәчетенең филиалы, гыйбадәт бүлмәсе Башкортстан сәүдә үзәгенең бер төбәгендә ачыла. Бу җәһәттән Ихлас мәчетебезнең имам хатыбы Әлфред Әмир улы Дәүләтшин үзенең фикерен әнә шулай гәүдәләндерде. Бисмиллаһир рахманир рахим. Уфабызда тарихи вакыйга беренче тапкыр сәүдә үзәкләрендә мусульманнар өчен гыйбадәтхана ачылды. Әлбәттә без чиксез рәхмәтләребезне Lifestyle Башкирия үзәгенең җитәкчеләренә, аның директоры Замятина Оксана Николаевнага рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм изге Рамазан аебызда бөтен мусульманнар өчен бу шатлыклы вакыйга һәм шатлыклы хәбәр. Аллаһ Таала башка сәүдә үзәкләрендә дә гыйбадәтханәләр ачылып торсын. Инде бу гыйбадәтханә бер яхшы үрнәк булсын башкаларга да. Бу бәхет, бу шатлык, бу Рамазанның бәрәкәте хакына нәкъ сөйкле пайгамбәребез дуга кылганча, ягез әле шөкер итик, я бер дөнья тудырганчы, я бер күңел тулганчы. Бу тантаналы чарада катнашучы шәрәфле кунакларыбызның берсе Башкортстан мусульманнары диния назаратының рәисе мөфти Айнур хәзрәтләре Бергалин бу тантананы әнә шулай тәбрик итте. Я очень рад всех видеть сегодня и очень рад сегодняшнему мероприятию. Оксана Николаевна, особенно рад видеть, что у нас, и рад знать то, что у нас в республике, что в нашей Уфе есть такие люди, как вы. Поэтому очень большое спасибо от нас, человеческое, за то, что вы идете навстречу к верующим людям. В Дагестане, вот я когда проезжал, там они так и называются, не комнаты для намаза, а молебные, молельные комнаты. И мы когда придорожные мечети тоже ставим, вот эти комнатушки, и мы тоже там написали. Сперва был проект мечети поставить, а потом мы решили назвать его молельной комнатой, чтобы было общим домом. Кто захочет помолиться, я говорю, мы сказали, независимо от вероисповедания, может зайти и помолиться. Вот кто молится по-своему, кто-то там намаз читает, кто-то просто молится. Главное, все мы поклоняемся одному Всевышнему Творцу, одному нашему Создателю. И за этот проект, это 10 квадратных метров всего лишь, но знаете, какой комфорт создает для посетителей, для верующих людей, и сколько лояльности, сколько любви по отношению к вам и к торговому центру он влечет.
Это вот мне вот чисто человечески, не то что вот муфти и мусульман, мне просто приятно от того, что вот вы такой уголок выделили для верующих людей. Это очень человечное и очень душевное мероприятие и жест с вашей стороны. Поэтому пусть Всевышний примет от вас ваше благое дело. И также огромное хочу спасибо сказать Альфред Хазрату. Насколько я знаю, это ваш друг же, получается, лайфстайла Башкортостан. Поэтому, альхамдулилля, то, что именно посредством нашего хазрата вот это мероприятие произошло, вот эта молельная комната образовалась. Также хочу сказать большое спасибо нашим аксакалам, которые вот сегодня, Мухаммад Хазрату, команде. Также хочу большое спасибо сказать и Алмаз Хазрату Валиеву, который сегодня здесь, альхамдулилля. Мы подготовили еще много различных вариантов для торговых центров. Но самое примечательное, то, что именно с этого торгового центра все началось. Вот это самое важное. Вы первые в этом деле. И тот, кто показал лучший пример, и за этим примером кто последует, этому человеку и этим людям, участникам скажу, будет такой же пример, как и у этих последователей. Поэтому, кто научит благому, тот будет дивиденды со всех последователей получать. А тот, кто научит плохому, то же самое. Поэтому давайте будем учить всех хорошим и добрым вещам. От меня и от имени Духовного управления, всем, кто пришел, участвовал в этом и участвует в других альтернативных, хороших, богоугодных делах, пусть Аллах Субхана ва Тааля, пусть нас Всевышний примет от вас ваши благие дела и приумножит с других сторон. Пусть он одарит вас другими благами из своих щедрот. Рахмат Бигдур. На самом деле этот проект у нас рождался очень долго. Даже не знаю, с чем были сложности. Принимало в нем очень много, большое количество участников. Были и от города, и от администрации сделаны различные предложения. Но мы хотели сделать так, чтобы было удобно всем. Чтобы было удобно и сотрудникам, которые работают здесь на базаре, и арендаторам, которые здесь находятся, и посетителям, которые сюда приходят. Очень хорошо, когда пересекается и светская, и религиозная жизнь, и одно не мешает другому. И как-то очень хорошо сложилось на самом открыть именно вот в этот месяц, именно в это время. И как-то вот пошло так, что ничего не мешало. Если до этого все время как-то переносились места, были риски, ну, там, расположения в других местах, травматизма или еще что-то, то это, наверное, то место, то время, когда это должно было состояться. Поэтому я всех поздравляю с этим месяцем достаточно важным. И считаю, что добрые дела и понимание друг друга – это очень важно в нашей многонациональной стране, в Башкирии и вообще в мире. Поэтому добрые дела всегда очень хорошо. Они чистят небо, душу и все остальное. Поэтому всем всего хорошего. Бисмиллахиррахманиррахим. Рахмати ва мархамати бизларга шексиз даражада кинг булган Аллах исми билан башлайм. Раббим хикмат билан оч кўнглимни, халқим англасин сўзимни. Машид ул санъат шишмаси. Маданиятнинг шиғанағи булган машид шулуқ вақтда маданиятнинг энг буюк жимишида. Ҳар маданият өзінің өсіш барышында камиллігінің бір символы боларақ санғатны үйреткен. Ислам мәдениетінің өрнекләре арасында мәшітнің өзіншәліклі ұрыны бар. Архитектура, бизәліш санғаты ішінде формалашқан мәшіт шулық заманда инанғанларының эстетик завығыда оларыны камилләштірген. Мәшіт заманның һәм үзе төзелгән җир төбәкнең үзенчәлекләрен сәнгать теле белән сындандырып, икенче яктан
илахи шишмедән тупланган бер эстетик әсәр буларак буыннан буынга күшә килә һәм әнә шулай мәңгеләшә. Татар барда хәтәр бар дип әйтәләр кайсы халык. Мин ышанам бу әйтемгә. Бу әйтемдә бар хаклык. Татар халкын син күп күрдең, ләкин башын имәдең. Үзеңнекен дә бирмәдең, шитнекенә тимәдең. Елгә афат килгән чакта билеңә кылыч тактың. Башка халыкларны яклап, яу кырында дан таптың. Горурланам синең белән, чөнки үзем дә татар. Халык сүзен дә үзгәртәм, татар барда дан ятар. Әй әхлі ислам жамағатыбыз, бүтін мадди һәм мағнави байлықларыбызның иясі болайық. Динебізні иранік, һәм иратик, һәм әнашулай яшик. Нақ бұрынғы бұлғар бабаларыбыз бұйырғанша, уяу болығыз ки башқаларыны уяу итәрсіз. Тұғры болығыз ки башқаларыны тұғры итәрсіз. Тұғры болсаң, тұғрылар сенікі болар. Камил болығыз ки, башқаларыны камил итәрсіз. Хақлы болығыз ки, башқаларыны хақлы итәрсіз. Әйе, нақ халық мәкәлендә әйтілгенше, кәкірі ұғашының шаулесі тұры болар ма? Үзі мұқтаж болған кіші башқаларға ни берер? Бізлеріні тірілтәшәк, дүния барышында сөзебізні өзебіз итешек күш ол ислам динідір. Бір Аллаға таяныйық, әне шул шәкілді ғымыр кешірік. Ихлас мәхәлләсіне зур рахмәтләребізді әйтебіз келе, әйтесебіз келе, чөнки бірінші болып Уфада сәуде үзәгендә мына шундый намаз үкітірген бинаны ашуға сіз енді болдыңыз. Аның ниеті һәм дә инде ошбу эшне сез башкарды. Шуңа күрә Аллаһ Таала сездән разы булса иде. Бигрәк тә инде мәрхәмәтлек сезгә һәм дә инде сезнең нашу ашуыгызга Аллаһ Таала сездән разы булсын. Бик мусульман кешеләре өчен бу инде бигрәк күркәм бер событие дип әйтик. Мәшет, ислами инанышларының ғибәдәт урыны болған бина, жәйеуші, туплаушы, ішінә алушы, бірләштіруші аңлайышына киләдір. Һәр фикердән, һәр зикердән, һәр түстән һәм һәр телдән, һәр һөнәрдән һәм һәр мәртәбәдән, һәр өлкәдән, һәр мөхиттән кешеләрне бер урынга китергән, күңелләрен бер максат атрафына юнәткән мөкәддәс бер йорт. Байын, фақирын, яшын, картын бер сафка утырткан, әхләкнең иретелгән, хөрмәтнең күрсәтелгән урыны, тигезлекнең символы, берлек һәм килешү чыганагы. Җир йөзендә иң беренче төзелгән бина Кәбәнең һәр тарафындагы кисәгедер мәчетләр. Бәйтуллаһ Аллаһ йорты Раббыбызның сөйгән һәм сөйелгәннәрен берләштереп, җыеп, гафу, мәгъфирәт иткән мөбарәк урын. Ишегеннән кергәндә фәрештәләрдән гөнаһларны алдыртып, таза булып, ғибәдәт итү ниғмәтенә ирешелгән җирдер. Һәр нәсихәте, һәр сүзе, хатта һәр тынлыгы белән ғибәдәт савабы буларак кабул ителгән, тиңдәше булмаган өстен бер урындыр. Мусульманнарны таныштырган, күрештергән, бер-берләре белән кайнаштырган, шатлык һәм
куанчларны бөлешкән бер урталык. Рухи азык бирелгән, җәмәгатьне тәрбияләгән, һәр төрле фетнәләрнең эрителгән бөек бер хезмәт алыны. Мәчетләребезне шулай күреп, шулай хезмәт итәбез. Бүгінгі программымыз енді ақырына яқынлашты. Бізлеріне қарағыз, біргелешіп қарағыз, қабат-қабат қарағыз. Исән, имен, бик яқында көрішушілер насып әйлесін.